Син ни дисәң дә, ул джентльмен. Беләсеңме нәрсәгә шулай каршы башлады? Мороженое ашыйсы килә башлады. Кыр казлары кебек син киткәч, хей, хей, хей. Сезне кечкенә генә сюрприз көтә икенче атнада. Сәлам, дуслар. Ассаламу алейкум, җәмәгать. Ни хәлләрдә сез? Сез хәлләр, синең хәлләрең ничек соң? Ой, минем хәлләргә килгәндә, әлхәмдүлилләһ, барысы да Аллага Һәм болай дип әйтмичә э, һич кенә дә ярамый, чөнки урамда карагыз әле һава торышы нинди, ә? Гомумән безнең менә бу апрель ае гаҗәеп матур, рәхәт ай, әйбәт. Әйе, өстәвенә бит әле нинди бәйрәмне әле яңа гына бәйрәм иттек, әйеме? Ураза гаете бәйрәмен ничек ял иттек? Ураза гаете дә бәйрәм булды. Әле һава торышы да менә көннән-көн сөендереп тора. Шулкадәр рәхәт урамда керәсе килми, әйме? Инде быелгы җәй генә артык коры булмасын иде дигән э, теләктә каласы килә. Артык коры булсын я. Юк, артык эссе булмасын, әйме, артык коры булмасын. Бала чагасы Җил дә вакытында исеп, яңгыры да вакытында. Әйе, төнлә яңгыр яусын аның, әйме шулай итеп, матур иттереп кенә, әйме. Э, көндез корытсын. Мин нәрсә әйтмәкче булам, менә шундый матур бәйрәм, уздырдык, әйме, яңа гына озаттык, әйме, ураза гаетен. Э, тоткан уразаларыбыз кабул булсын. Менә шуны. Ә мин нәрсәләр әйтмәкче идем? Мин үземә, мин үземә э, ашказан бәйрәме үткәрдем менә. Беләсеңме? Әйе, аны ураза тоткан бөтен кеше үткәргәндер инде. Әйе, оештыручылары беләсеңме кем? Әлеге бәйрәмнең оештыручылары. Хәләл җефетем, кызларым, тещалар, э, тестлар, бабайлар. Син рәхәтләнеп бәйрәмдә кунактан кунакка йөргәнсең. Әйе, менә һаман да шулай дәвам иттерә менә. Дәвам иттерә. Менә бүген иртән тору белән ни 4 атна буе эчмәгән каһвәмне эчтем бит әле. Күрәсең, мин инде янып торам. Юк, чынлап иртәләрен каһвә белән башлап җибәрү. Спорт э, яңалыгыннан башлыйк әле. Кичә Бу, э, күп кенә спорт сөючеләр э, актуаль темадан. Бик бик борчылгандыр инде, әйме, чөнки безнең Ак Барс икенче тапкыр рәттән 2-гә 1 исәбе белән җиңелде. Не, бу өченче җиңелүләре түгелмени? Әйе, әйе, өченче тапкыр. Өченче, өченче тапкыр җиңелде. Шул кадәр, шул кадәр, шул кадәр кызганыч булды. Һәм тагы бер тапкыр җиңелсәләр, бетте. Гагарин кубогын э, өчен көрәш шуның белән тәмамланачак. Туктал, тукталачак, әйе. Ләкин э, хәзер бит уен монда кайтырга тиеш. Монда кайтырга тиеш. Беләсезме, уеннар шулкадәр матур бара. Э, ике команда да шушы кубок өчен лаеклы икәннәрен күрсәтә. Мин бер эфирда күз салып алдым аларның уеннарына, чөнки анда бер дустым инде киңәш итте, кара инде, кара диде. Әз генә карыйм дидем. Ну, шәп уйнады дип әйтә алмыйм мин аларны. Юк, кызыклы, кызыклы моментлар булып ала бит инде. Әгәр дә шәп уйнасалар, җиңәләр, җиңәләр алар, җиңәләр. Безнек, безнекеләр беренче минутларыннан ук гел көндәш як капкасы янында гына булып, әйе, басым, шундый басым белән уйнасалар да, әйме, бер туктаусыз теге Нәрсә әле? Шайбаларын атып торсалар да, кызганыч. Алкаларын атып алып торсалар да. Кызганыч кертә алмадылар. Э, мөгаен, шушы э, уеннар сериясе безгә өйгә кайткач, безнең җанатарларыбыз да, безнең үзебезнең стадионның рухы, атмосферасы да э, командабызга ярдәм итер дигән өметтә калабыз. Беләсезме, нәрсәгә җиңергә тиешләр алар? Нәрсәгә? Чөнки Зиннәтулла Хәйдәрович Билилетдинов бу командага кабат кайтып, аларны менә ничек итеп күтәреп алды. Әй, менә шушы Билалетдинов хакына булса да җиңегез инде. Ой, яратам мин шул Зиннәтулла Хәйдәровичны карап торырга менә матч вакытында. Шул гел шундый тыныч. Убить забила. Ие. Менә шундый бу инде не, ничә, алтынчы ни. Шул кадәр, шул кадәр яратам шул тренерны. Кыяфәтен, үз-үзен тотышын. Үз тотышын әйе, менә анысы иң мөһиме. Тәртипле шундый, әдәпле. Әйе, кыяфәтен дигәндә шул мәгънә салынды. Әйе. Ул джентльмен. Аның никадәр тәрбияле, интеллигент икәне күренеп тора үзенең. Син ни дисәң дә, ул джентльмен. Син монда нәрсә генә әйтсәң, ул барыбер джентльмен булып кала. Татарстанда 23 елда Сабан туйлары көннәрен билгеләделәр. Ә мин дә беләм. Тиешле документларны республика башлыгы рәисебез Рөстәм Миңнеханов имзалаган. Оказывается, димәк, шәһәр үзәкләрендә Сабан туй 10 һәм 11 июнь көннәрендә узачак. Алла бирсә. Алла бирсә, бу инде авылларны да шул исәптән алсак инде, әйме? Чаллыда Сабан туй 17 июньгә билгеләнгән. Ә менә Казанда исә Безнең милли бәйрәмебез Кошый башладым. Милли бәйрәм. Беләсезме нәрсәгә шулай кошый башладым? Мороженое ашыйсы килә башлады. Әйдә, әйт инде датасын. Казанда Сабантуй 24 көнгә. билгеләнгән. Мороз дигәч. Июньнең. Июньнең, июльнең түгел инде. Роберт, бер сорау бирим әле. Мин тукта мороженое. Сабан туеның тәме нинди? Менә син шуны алдында куйдың, телемнән алдында куйдың. Минемчә, бу балачак әйме, балачак тәме, менә балачак хатирәсе, ул лемзик әйме бер кулда, бер кулда. Лемзик дигәне лимонад инде моның. Ә бер кулда морожка, морыга. Менә бер уйласаң, әйбә, менә шушы әйберләрне бит инде без көндә сатып алып ашар хәлдә бит инде, әйме, Аллага шөкер. Ләкин Сабан туйда аны алып авыз итүгә авыз итү үзе бер тәмле, үзе бер рәхәт, әйме? Менә Түгелә бит, түгелә. Роберт, салып эчәргә кирәк. Салып эчәрбез бит. Әйе, салып эчәргә кирәк стаканга. Әйе, аңлашылды. Әйме, ә менә көндәлек көндә аны алып торсаң, аның барыбер тәме ул хәтлек булмый бит. Югала кебек, әйе. Нәрсәдер менә ул менә үзебезгә теге аның аерым вакыты теге биологик сәгатьләр бар бит инде эчтә кешенең, әйме, син менә көтәсең, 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 көтәсең. Ә беләсеңме ни өчен шул вакытта тәмле ул? Чөнки балачак тәме. Бәлкем шулайдыр да инде, кем белә инде. Һәрбер кешегә бит инде үзенең бала чагы кадерле. Беләсеңме, менә кичә генә шуны уйлап бетердем, уйлап утырдым. Ни өчен бала чакта бөтен балалар да тизрәк үсәсебез килә дип хыяллана икән, ә? Ә үскәч кенә, эх, кире кайтыр идем шул 4-5 яшьлек вакытыма, бер кеше дә орышмый, яратып кына тора. Юк, кайсы вакытыңа кайтыр идең син? 4-5 яшьлекме, әллә инде башка ни? Менә яшьтән, менә кайсысына кайтыр идең? Әйт әле. Белмим. Кара, кара, нинди сорау бирдем. Белмим. Авыр сорау әйме? Авыр сорау. А? Аумас. Авыр сорау. Аумас. Ә син? Минме? Мин менә әгәр бер хәзер әйтәм, бер 17 22 яшьтәге менә шундый нигә. Аралык. Аралыкка әйме кайтыр инде шунда. Май аенда безнең иң матур бәйрәм нәрсә? Анда Бөек Ватан сугышында җиңү көне. Бу матур дип инде. Май матур бәйрәм дигән әйбер, ул матур ни өчен матур дип әйтү. Мин аңлатам, һәрбер кешенең күңелендә үзләренең теге сугыш кырында вафат булып, һәлак булып калган әби-бабайларын әле дә хәтерләве матур. Менә шул турыда әйтүем. Килешәм. Әйе. Һәм нәрсә әйтәсем килә, быел, быел үзең әйтмешли, оказывается, үлемсез полк акциясе үткәрелмәячәк икән. Мин дә ишеттем Менә башка еллардан аермалы буларак. Ярый, ник, нәрсә дип әйтәсең инде? Нәрсә генә дисәк тә, безнең барыбер 41-45 елларда сугыш кырында ятып калган туганнарыбыз, ата-бабаларыбызның теге хатирәсе, алар турындагы истәлек барыбер һәрберебезнең дә күңелендә саклана һәм менә шул истәлекләрне күңелдә һәрбер кешедә барласын иде дә бик тиздән шушы дөньяда барган вазгыятькә инде вазгыять тиз генә генә тәмамлансын иде дигән теләктә булсыннар Әмин, иде. Әмин, әмин. Россиянең һәрбер торак пунктында да, шулай ук без үзебезнең Татарстанның районнары, авыллары аша узганда да немец фашистлары җирләнгән, безнең Россия армиясе солдатлары җирләнгән зиратлар әле дә бар, аларны карап торалар. Җәмәгать, менә Шушы елда, 2023 нче елда да ул елларның шаукымы истә булган чакта, алга таба безнең тормышыбызда бернинди дә сугышлар булмасыные дигән теләктә каласы килә. Менә шул әле чөнки Хатын-кыз әйтсә әйтә инде ул. Әйе, һәрберебезнең дә күңелдә ул ачы елларның аянычлы вакыйгалары барыбер күңеле истә бит инде, әйме? Әби-бабайларыбыз сөйләвеннән истә ул безнең. Үзебезнең дә. Шуңа күрә менә ул аяныч вакыйгаларны бүтән берәүгә дә татырга язмасын инде дигән теләктә каласы килә. Килешәм синең белән тулысынча. Шул ук вакытта, оказывается, безнең ау сезоны башланган икән. Әйме, җәмәгать, менә шул кыргый кошларны ауларга яратучылар, зинһар, бу гамәлләрегезне туктатыгыз әле, бу шөгыльләрегезне бетерегез. Бер дә матур түгел. Менә шундый кыр казлары, кыр үрдәкләре очуын, кайтуын күрү генә дә ничек рәхәт бит. Алар да туган якка кайталар, беләсеңме? Кыр казлары елап, кыңгылдашып оча, көз җиткәч, йөрәк әрнеп кала, йөрәк сыкрап яна, кыр казлары кебек син киткәч, хей-хей-хей, йөрәк әрнеп кала, йөрәк сыкрап яна, кыр казлары кебек Син киткәч... Роберт, миңа күп сөйлисең бүген, тәмамлады. Юк, юк, Альберт, Альберт, Альберт Барон Шакиров менә нәрсә диде сиңа. Ассаламу алейкум, җәмәгать. Шуның белән шул, әйе, сезгә шәп кәеф теләп калабыз һәм инде икенче дүшәмбегә кадәр уйланган барча планнарыгыз да менә дигән итеп тормышка ашсын. Менә тагын бер кисәтеп куябыз, сезне кечкенә генә сюрприз көтә икенче атнада. Ә, ие, тагын, тагын бер тапкыр кисәтик әле. Может быть, икенче атнага тәки булып куер. Не, начар яздыра, тавышы. Моның игәнәге, моның игәнәге килә башлады, дуслар, сау булашык, тиз генә генә сау булыгыз, сау булыгыз, сау булыгыз.